Саулармысыз? Саулармысыз диләр, балалар. Исәнмесез. Ничек килеп җиттегез? Яхшы. Яхшымы? Әйбәт. Кичә килдегезме? Шимбә көнне. Шимбә көнне. Хәбәр япагыз җылы каршы алдымы? Тәмле ашаталармы? Бик әйбәт. Менә әти-әниләрегез дә, әтиләрегез юк икән. Без бик шат сезне күрүебезгә. Менә Бөтендөнья татар конгрессы шушы бинада инде 24 елмы, 24 ел эшли. Без бөтен татар дөньясы белән элемтәдә торабыз. Сезнең белән шулай ук. Биредә кай кемнәр генә килсә дә, биредә булмыйча калмыйлар. Шуңа күрә дә сезнең менә килүегезне ишеткәч, Камәрия апагыз безгә әйткәч, менә безгә киләләр, кунаклар дип әйткәч, безгә алып килергә кирәк, шулай дип әйттем мин. Әле беренчедән без миннән җирдәге татарларның тормышы белән хәбәрдар таныш булып торабыз. Сездә нәрсә булганын, нинди туйлар булганын, нинди кемнәр кайда киткәнен, кемнәр кайда кайтканын барысын да белеп торабыз. Сөйләп торалар. Шуңа күрә дә безнең телевидение, ТНВ дигән канал бар, Татарстан яңа башкорт каналы. Ул бөтенесен җиткереп тора халкыбызга. Шуңа күрә дә үзегезнең тормышыгыз турында әлбәттә сөйләсәгез, без рәхәтләнеп тыңларбыз. Мин башта әзрәк Татарстан турында сөйлим, конгресс турында. Нәрсә ул конгресс, ни өчен менә сез бирегә килдегез, без нәрсә эшлибез, менә шул 24 ел буена нинди эшләр майтарганбыз, шул турыда. Ни өчен сез татарча сөйлисез, ни өчен биредә менә менә шушы әйберләр безнең конгрессның төп бурычларыннан берсе, бөтен дөньяда яшәгән милләттәшләребез үз телләрендә сөйләшеп, үз тормышлары белән гөбәдияләр, чәк-чәкләр пешереп, токмач ашы ашап, кызларны үзлә үзебезнең егетләребезгә кияүгә биреп, гаиләләр корып, менә шулай яшәү яшәр өчен эшли, шулай шулай булсын өчен безнең конгресс менә хөкүмәтнең, гомумән, халкыбызның, чит җирләрдә яшәүче милләттәшләребезнең теләген искә алып, конгресс үзе 92 елда бөтен дөньядан җыелган татар халкының вәкилләре җыелышып булдырган оешма. Барысы бергә съезд, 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 мең кешелек съезд, ул 92 елда булган, ә инде менә хәзер 24 ел буена менә без шул эшне алып барабыз. Бездә 5 елда бер була торган съездлар, шул съездлар сайлап куя шушы конгрессның советын. Минем турында председательнең беренче урынбасары Данис абыебыз Шакиров. Бусы Камилә апабыз шулай ук конгресс белән бәйләнгән кеше, ул конгрессның бюро члены. Конгресс менә шул съездда бюро сайлана, башкарма комитет сайлана 70 кешедән, бюро 15 кешедән. Шушы ул 15 кешелек бюрога керә. Шуңа күрә без бөтен тармакларда да безнең йогынтыбыз бар. Мәгариф системасына шулай ук шуңа күрә дә менә Камәрия апабыз бюро әгъзасы булып та керә. Димәк, без мәгариф белән шөгыльләнәбез. Татар мәгарифе, мәгариф булмаса, татар булмаячак. Менә шулай карала. Безгә бүген мәгариф системасы бик кирәк. Татарча укыту, татарча белем бирү ул бик җиңел бара торган эш түгел. Сез аны үзегез беләсез. Менә барыгыз да туган телне өйрәнү, ялкау кешеләр аны өйрәнәлми. Сездә дә бер генә телле, фин телле генә татарлар инде җитәрлек. Ә менә ике телдә дә, шуның өстенә әле өч телдә дә, инглиз телен дә өйрәнеп алган кешеләр, ул инде ялкаулык билгесе түгел, ул булганлык, өлгергәнлек, зирәклек билгесе. Шуңа күрә безнең кемнәр татарча әйбәт аңлый, кулларыгызны күтәрегез әле миңа. Татарча. Аңлавым барсы барыгыз да. Аңлавым барысын аңлый. Сорамыйм бит. Шома сөйлисезме дип. Аңлыйсыз, аңлау телне белүнең тел билгесе аңлау инде. Әгәр дә татарча сөйләгәндә аңлап утырасың икән, мин соңгы очрашуларда бер фин татарлары белән очрашуларда, әлбәттә, кәефем төшкән чаклар да булды. Күптән түгел безнең бер быел әле 3 ай эчендәме Финляндиядән Тампере шәһәреннән бер группа килгән иде. Анда олы абайлар да бар, апалар да бар. Менә шулар биредә безнең белән тәрҗемәче аша аралаштылар. Мин, мин әлбәттә гаҗәпләндем, чөнки бер 7-8 еллар элек, бәлки 10 еллар, шул 10 еллар тирәсендә мин Тампере шәһәрендә булганда бик күңелле бер җәмгыять буларак минем исемдә калган иде ул. Җырлап, биеп, шушы татар ашлары ашап, төн буена утырган идек без алар белән бик. Ул буын инде ул дөньядан киткән булып чыкты. Ә менә яңа буын безнең белән тәрҗемәче аша аралаша башладылар. Бу бик күңелсез әйбер булды, конечно, безнең өчен. Ләкин ничек кенә булса да, без өметне югалтмыйбыз. Тел бит ул шундый әйбер, яңадан әйләнеп кайта, яңадан торгызыла. Яшь буыннарга, балаларга телне өйрәтү белән яңадан шул мохитне кайтарып була дигән сүз. Мин шуңа өметләнеп, шуңа күрә аларга да шул сүзләрне әйттем мин. Тампере югалырга тиеш түгел безнең мохиттан. Чөнки анда үзенең традицияләре, алар китаплар, альбомнар чыгарганнар иде, хәтерлисезме? Нәрсә әйтергә Ул, ул проблем телмәс, ул буын килгән буын, алар финнар белән катышкан гаиләләр, шуның өчен финнар белән яшәсәләр дә, аларны татар мохите тарткан күпмедер яшәгәннән соң. Шунысы өчен инде шатланырга кирәк, алар финнар белән өйләнешеп киткән. Юк, мин, Проблем шунда. Мин бер сүз дә әйтмим, нигә, нигә килгәннәр дип әйтмим. Юк, юк, барыбер татар тарткан. Юк, без, без Телләрен онытканнар. Шатландык, телне онытканнар. Менә безнең Польшада шушы хәл. 650 ел яшәп, шушында безнең татарлар бүгенге көндә үзләрен татар итеп хис итәләр, ләкин телне белмиләр. Менә шундый әйбергә Шуның өчен Финляндия татарлары һаман басым ясаган татар белән генә өйләнешергә тиеш. Хельсинкидагы татарлар моңа юл куймаска тиешләр дип уйлыйм мин, саныйм менә. Шуңа күрә сезнең бурыч безнең татар мохитын, татар милләтен Финляндиядә яшәтик дисәк, әйдәгез, аларга да йогынтыгыз булырга тиеш, аларга барып җитәргә кирәк, алар белән аралашып, үз туганнарыбыз итеп, үз милләтебезнең вәкилләре итеп карарга кирәк аларга да утырып булса. Чөнки бу андый әйбергә әйләнсә, аннан соң шул ук шаукым ул Хельсинкига да күчәргә мөмкин. Ә безнең әлегә конгресска кергән 500 гә якын 460 оешма бар. Шуларның бик күбесе чит илләрдә, 150 оешмабыз чит илләрдә. Шул чит илләрдәге оешмалардан әллә кайлардан, Кытайлардан, Австралияләрдән, Төркияләрдән киләләр. Һәрберсе менә сезнең кебек туган телдә сөйләшә. Австралиядән килгән 24 бала белән президент очрашты. Безнең очрашканда берсеннән сораган идек, татарча җавап бирде. Аңа да кызык булып китте. Икенчесеннән сорый, өченчесеннән сорый. Һәрберсе белән сөйләшеп чыкты, бөтенесе татарча белә. Президент болай дип әйтте. Татар, татар булып яшәр өчен Татарстанда гына яшәргә не обязательно, оказывается. Чит, чит җирдә, ерак Австралиядә телне саклап яшәгәч, димәк, милләтебез яши. Шуңа күрә кайда гына яшәсә дә, телне белү иң беренче чиратта кирәк. Без чит җирләрдә, чит илләрдә шулай күп аралашабыз милләттәшләребез белән. Без Тукайның китапларын, Тукайны, Тукаебыз дип күбрәк сөйлибез, ә читтәге, чит илләрдәге кешеләрне Тукайны сөйләп тормыйлар, өстәлләрендә, һәрберсе өйнең өстәлендә балалар алдында Тукай китабы. Монысы да бик зур әйбер. Менә һәр елны без бөтен татар авылларыннан эшмәкәрләрне җыябыз. Бу безнең ил өчен эшмәкәрлек яңа әйбер, яңа, яңа төшенчә. Ул бүтән дөньяда Инде гомер буена барган әйберләр иде. Без базарга бит әле күчтек кенә базар мөнәсәбәтләренә, шуңа күрә өйрәтәбез яшьләрне, менә бигрәк тә эшмәкәрлек белән шөгыльләнергә. Ул нәрсә бирә? Яшәү чыганагы, гаиләңне яшәтү чыганагы. Шуңа күрә дә моңа өйрәтмичә булмый. Без бөтен илебездән төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең шушы авыллардагы вәкилләрен җыябыз, эшмәкәрләрне. Безнең бит инде, сез беләсез, тарихны, 30 елларда без авылларда эшмәкәрлекне корытып, колхозлар төзеп бетерелгән иде бездә. Менә шушы әйбер яңадан кайтарыла. Аллага шөкер, дип әйтик, берничә ел эчендә шактый гына авылга киткән кешеләр авыл җирендә барлыкка килгән. Бу катлам яңадан үсеп бара. Ул шушы заллардан да күренә. Биредә Казанда бит инде аның каймагы җыела. Шул 7-800 кешелек залдан күренеп тора. Шушы эшләрне алып барырлык катлам яңадан бар ул безнең җәмгыятьтә. Югалмаган. Менә шуңа күрә дә шушындый проектларны бик кирәк, халкыбызга кирәкле проектларны Конгресс алып бара. Әлбәттә, моны хөкүмәт тә катнаша бу форумнарда. Безнең Татарстан президенты һәрвакыт катнаша үзе, үзе катнаша. Әгәр дә ул кирәкми торган әйбер булса, ул вакыттан болай да бик чикләнгән вакытын әрәм итеп тормас иде. Шуңа күрә бөтен эшне ташлап, ул шул әйберләргә катнаша икән, димәк, бу безгә тормышыбызда бик кирәк. Без менә син әйткән дин белән дә бик якын мөгамәләдә, дин әһелләре белән. Алар дингә халкыбызны кайтару белән шөгыльләнәләр. Без моңа ярдәм итәргә тырышабыз. Без дини оешма түгел, без дөньяви оешма. Шуңа күрә дә, әгәр дә дин белән без янәшә булмыйбыз икән, димәк, халкыбызның тормышыннан аерылган булабыз. Шуңа күрә дә дини оешмалар белән һәрвакыт бергә ярдәмләшеп, без аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Бу Казанга меңнән артык дин әһелләрен, имамнарны һәр елны җыябыз. Ул аны җыю президентыбызның безгә тапшыруы да юкка гына түгел. Конгресс шушы имамнарны берләштерүдә билгеле бер мәйданчык булып тора. Без моның белән, әлбәттә, бик теләп шөгыльләнәбез. Аның эченә бик кермәсәк тә, оештыру эшләрендә имамнарны Казанга китереп, алар белән аларны Болгарга алып барып, Болгарда изге Болгар җыеннарын оештыру да шулай безнең инициатива, безнең фикер белән башланды. Бик матур изге Болгар җыеннарына беренче елларны 2-3 мең кеше җыйган булса, хәзер инде бар 50 мең кеше җыела шушы изге Болгар җыенына. Бер нинди дә хакимиятләр оештырып китереп түгел, ә киресенчә, без игълан гына итәбез телевидение аркылы, халык үзе төрле төбәкләрдә, кем 2000 километрдан, кем 1000 километрдан машинасына утыра да килә. Андагы меңләгән машиналар, ул изге урын, Болгар. Алып барабыз. Әйе, менә сез күрәсез, ул шушында һәр елны 40-50 мең кеше җыелып, шушы Болгар җыенында катнаша. Шушы изге җиргә барып басып тору гына да, анда әбиләр җәйге матур көндә шушы чирәм өстенә әйберләр җәеп утырып, шунда иман китерүләре дә ул бер дә юкка гына бәйләнмәгән. Һәркемнең бу дөньяда шушындый изге җирләрдә булырга тиеш. Менә шушы әйберләр, әлбәттә, безнең милләттәшләребезне нык берләштерә. Без бернинди дә кытлык юк. Казанга килә торган милләттәшләребез елдан-ел күбәя. Елдан-ел саны арта бара. Русиянең төбәкләреннән бик күп киләләр, чит илләрдән бик күп килә. Чит илләрдәге милләттәшләребез инде бик күп күптәннән билгеле Казанга карап, Казанны милли мәркәзе иттереп карыйлар. Без 1990 еллардан соң, яңа тарихыбыз башланганнан соң, чит җирләрдән килгән милләттәшләребезне бик күп кабул иттек инде. Аның шушы җиргә болгарларга баргач, шушы җиргә ятып җирне үпкән кешеләр дә булды, җылап-җылап. Чөнки әти-әниләре, әби-бабайлары шушы җирләрдән китеп, ерак илләрдә яшәп Бирегә кайта алмыйча, анда калган кешеләре дә, туганнары, якыннары да бик күп. Шулар, шуларны искә төшереп, күзләреннән яшь, яшь килеп, менә шушы җирне үпкән кешеләрне күрдем мин. Ул тетрәндерә торган әйберләр. Чыннан да, адәм баласы, әлбәттә, кайда туса, шушы туган җире, ләкин милләтнең, гомуми милләтебезнең бер рухи кыйбласы ул, милли мәркәзе Казан, Татарстан, шушы Идел буйлары, Идел буйларыннан киткән бик күп җирләргә, Кытайга да, Финляндиягә дә, Литвага да, Европага да, әллә кайларда, кайда татар яшәп калган шул чорларда, ул күбесе моннан хәрәкәт иткән бу җирләрдә. Шуңа күрә Татарстанга килү сезнең өчен дә, мин шушы бу яшьтә милли милләтебезнең эзләреннән барып шуны күрү, әлбәттә, һәр адәм баласы өчен бик бу дөньяда кирәкле гамәл. Каян икәнеңне, тамырларыңны белмәсәң, бу дөньяга нәрсәгә килгәнеңне, нәрсә эшләргә тиешлегеңне бик аңлап бетереп булмый. Мин шулай дип саныйм. Менә шушыны аңлар өчен тормыш үзенчә тора ул. Кемдер Америкада яшәр, кемдер Германиядә яшәр, кемдер Австралиядә яшәр, кайда дөнья бик зур булып тоелса да, мондый мөмкинлекләр бар. Ләкин кайда яшәсә дә, үзенең кайдан, кемнән икәнен белеп яшәсәң, бу дөньяда бер ниндидер терәк барлыкка килә. Шушы терәк сезгә дә булышсын. Менә сезнең Казанга килүегез белән котлыйбыз. Менә рәхмәт, мин шунда тәмамлыйм. Сорауларыгыз булса, бирегез. Бармы сораулар? Әйдә, бас әле. Бирә соравыңны. Юкмы? Хәлдә, синдә бармы? Янында коммент бар. Коммент первый. Ни, теге ул телне саклау турында, димәк, мин фин балалар бакчасына йөрдем. Ни, аннары анда теге әйттеләр, димәк, өйдә үз телегезне сөйләгез, фин телен түгел дә үз телегезне саклагыз. Алар да шулай дип әйтеп торды, да? Әйе. Үткән ел Конгрессның бюросының күчмә утырышы Финляндиядә уздырылган иде. Шул вакытта без Ринат Зиннурович белән менә бу татар балаларын Казанга тел, мәдәният буенча дәресләр алырга кунакка чакырып киткән идек. Менә ниһаять алар җыйналышып килделәр. 11 бала, 7 өлкән кеше. Аларны бүген конгресста кабул итү булды. Ринат Зиннурович кабул итте. Бик күркәм балалар телне өйрәнергә, мәдәниятыбыз белән кызыксынып, тарихыбыз белән кызыксынып торалар. Икенче татар гимназиясендә балаларга дәресләр биреләчәк татар теле буенча, бию, җыр дәресләре, музыка дәресләре биреләчәк. Музейларга алып йөри башладык. Менә Болгарга бару каралган, Әкият театрында спектакль карадылар. Камал театрында Галиябану спектакленең премьерасын алып барачакбыз. Менә шулай итеп, Финляндиядәге бер атналык каникул вакытларын Казанда бу балалар милли мохиттә, милли дөньяда кайнап үткәрер, үткәрәчәкләр. Бу шундый проект.